Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта урын алачак материаллар хакында кыскача. Һәр техника комбайн тулы кешенә эшли. Районда урып җыю кампаниясе башланды. Районыбызда Наш двор безнең ишегалды республика программасы старт алды. Быел районда 5 ишегалдын тәртипкә китерү планлаштырыла. Автоледи 2020 бәйгесендә гүзәл затлар ысталыкта көч сынашты. 22 июльдән Зөлхиҗҗә айы башланды. Бу хәрам, ягъни тыелган 4 айның иң хөрмәтлесе. Бу хаҗ кылу айы. Хаҗ гамәленең төп фарызы Курбан гаете көнне, Зөлхиҗҗә айының 10 көнендә башкарыла. Хәдис шәрифтә Аллаһ каршындагы иң яхшы гамәлләр Зөлхиҗҗә айының алдагы 10 көнендә кылынганы диелә. Быел Курбан гаете 31 июльгә туры килде. Бүген Саба җәмигъ мәчетенә иртәнге намазга мөселман ир-егетләр 3 сәгать 15 минутта җыелды. Вәгазьләр тыңлаганнан соң 4 сәгать 15 минутта гает намазы башланды. Дини чараларны оештырганда һәм курбанлык итләрен өләшкәндә COVID-19 таралуны булдырмау өчен Роспотребнадзор тарафыннан тәкъдим ителгән барлык чараларны да үтәү таләп ителә. Мәчетләргә бары битлек, перчатка, шәхси намазлык белән генә керү мөмкин иде. Гает кояш чыгып киенде буе күтәрелгәч башлана һәм 3 көн буе дәвам итә. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allah'ın hamdü selamı ve minnet selamı tebarek ve yazarı celali vel ikram. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Гаит намазыннан соң мөселманнар Аллаһ ризалыгы өчен курбан чала, каберләрне зиярат кыла, туганнарның хәлен белә. Курбан ите 3 өлешкә бүленә. Бер өлеше үз гаиләңә, бер өлеше туганнарга, күршеләргә, бер өлеше мохтаҗларга өләшенә. Бер курбан чалу белән Аллаһка 4 төрле якынаябыз дип белдерә дин әһелләре. Курбан бәйрәме үзенә күрә Аллаһның бер бүләге. Пандемия белән бәйле вазгыять рухи дөньяга да кагылып, дини тормыш рәвешенә сизелерлек үзгәрешләр кертте. Ләкин мөселманнар бу сынауны сабырлык белән кабул итте. Районда урып җыю кампаниясе башланды. Һәр техника комбайн тулы кешенә эшли. Бөртеклеләр кузакларын да вакытында җыйнап алырга кирәк. Тиздән көзге чәчү вакыты да килеп җитәр. Кыскасы, игенчелектә бу көннәрдә эшнең очы-кырые күренми диярлек. Без беренчеләрдән булып Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесенең урта Саба бригадасында булдык. Игенче механизаторның күңелендә тантана. Арбага беренче уңыш, беренче икмәк тула. Урта Саба бригадасы атнаның беренче яртысында көзге будайны уруга киреште. Бу 100 гектар майданда. Басу карабын Марсель Закиров иярлей. Бу комбайнны мин әле икенче генә ел иярлим. Бу яңа Киеш районга безнең теге елны кайткан ия. Шул икенче ел. Кышкы чорда нәрсә белән шөгыльләнәсез? Кышкы чорда мин үзем инженер вазифасын үтим. Урта Саба ярдәмче хуҗалыгында. Болай комбайн белән менә шушы сезонда гына эшләп алам. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Марсель комбайнчы гына түгел, бригаданың инженеры да. Узган ел беренче тапкыр балачак хыялын чынга ашыра. Үземнең хыялым бар иде, шундый комбайнда эшләп карап, үземне сынап карас килгән иде. Булдыра алам микән, юк микән дигән. Менә шул хыялымны тормышка ашырдым. Көзге будай узган ел 1 гектардан 35 центнер чыккан. Агроном Ленар Саматов быел 42 тирәсе булыр дип фаразлый. 60 тоннасы киләсе елга Симәнәгә калдырылачак. Хәзер төп максат югалтуларсыз җыеп алу. Полная спелостьта урып җыя башлыйбыз инде без. Полная восковая спелостьта. Влажность шул 14-тән 16%-ка хәтле булганда комбайннар белән уңышны югалтуларсыз җыеп алырга була. Дымлык югары булса, югалтулар да күбрәк була инде. Быел узган елга караганда уңышны күбрәк булыр дип өмет итәбез инде. Айрыша кайсы культура быел уңыш бирәчәк? Айрыша көзге культураларның уңышы әйбәт күренә. Ну, 1000 бөртекнең массасы узган елга караганда түбәнрәк булыр шикелле тоела инде. Быел арпа культураларда, будай культуралардагы узган елга караганда уңышы 5-6 кайбер урыннары белән 10 центнерга хәтле күбрәк булыр дип өмет итәбез.
Август җитте, эш җитте, урак җитте, җәй бетте диләр. Елның иң җаваплы чоры кара көзгә кадәр дәвам итәчәк. Көзге бодай басуыннан соң 210 гектар көзге арыш, 100 гектар борчак, 360 гектар язгы арпа, 170 гектарлы көзге бодай басуы көтә. Пресс-подборщикта Динар Исмагилов саламның бөртеген дә калдырмый тюкка җыеп бара. Сабахдан урта сабах хуҗалыгын ачып, пресс-подборщик белән салам преслим. Монда иртәнге 6-дан кичке 7-ләргә катнашабыз. Җәй көне печән чабуларда катнашам, төрле колхозларга барып эшлибез, кая кушалар, кая кеше кирәк, барсына да йөрибез. Кайсы хуҗалыкларда булыгыз менә бу җәйдә? Урта сабада, сатышта, кибәче, шыңар хуҗалыкларына бардык. Ни өчен менә авыл җирендә эшләүне, авыл хуҗалыгын сайладыгыз? Бар кеше дәген шәһәргә тартыла, бөтен кеше шәһәргә китеп бетсә, авылда эшләүче калмый, авыл тарала. Авылның киләчәге, бу өлкәнең үсеше Динар сыман яшьләр кулында. Җәйге чорда бригада 6000 тоннадан артык сенаж, 360 тонна печән әзерләгән. Хәзер печәннең икенче катын чаба башлаганнар. Эш 45 гектарлы күп еллык үлән басуында да гөрли. Механизаторлар җитешеп, техника гына эшләп торсын. Безнең хәзерге вакытта бит инде менә үзебезнең бер комбайн, тегеллана кайткан комбайн катнаша. Үзебезнең зил ташый ашлыкны. Менә хәзер уңышны җыеп алуга тулаем көч белән кирип китсәк, анда бит инде безнең Осаба ярдәме белән дәген комбайннар бригада белән киләчәк. Аларның да гына инде техникалар шуның белән күбәячәк инде. Игенче механизаторларыбызның хезмәтенә бәя юк. Аларның һәрберсе уттай кызу урак өстен үз вакытында тамамлау, киләсе ел уңышына нигез салу өчен һава шартлары уңай булсын дигән теләкләр белән яши. Соңгы елларда Татарстанда авыл туризмын үстерү турында күп һәм еш ишетергә туры килә. Ул тулы куәтенә эшләп китсен өчен туризм белән шөгыльләнергә теләүчеләрне махсус курсларда укыту, семинарлар үткәрү кирәк. Моның өчен икътисад, авыл хуҗалыгы, мәдәният, экология министрлыклары бергәләшеп эшләргә тиеш. Шушы көннәрдә Сабада авыл туризмын үстерү хакында эшлекле сөйләшү булып үтте. Булар хакында тулырак Әлфия Мөбаракова сюжетында. Татарстан Республикасы Аграр яшьләр берләшмәсе Икътисад министрлыгы булышлыгында Мөстәкыйльлек мәктәбе авыл җирендә яшәүче яшьләр өчен финанс грамоталылыгын үстерү инициатив курсы проектын гамәлгә ашыра. Әлеге проект кысаларында районнарда яшьләргә авылга булышлык итү, шулай ук социаль проектларны тормышка ашыру һәм эчке туризмны үстерү буенча авыл яшьләре ярдәмче программасы тәкъдим ителә. Шушындый чараларның берсе безнең Саба районында да булып узды. Сабантуй күңел ачу комплексында районның иң актив яшьләре җыелды. Районыбызның шушы 18-35 яшьләр арасына кергән яшьләрне җыярга тырыштык. Төп максат очрашуның бу әлбәттә беренчедән аграр яшьләр берләшмәсе белән таныштыру. Икенчедән мин әйтер идем, безнең авыл яшьләренә карата булган программалар белән таныштыру. Аларга бу мәгълүматны тапшыру һәм өченче сорау иттереп үземә куер идем. Шушы очрашуда үзебезнең агротуризм юнәлешендәге эшне башкару дип. Монда инде безнең бүген очрашуда катнаша актив яшьләр, алар арасында бар шушы агротуризмны Сабада үстерергә ярдәм итүче кешеләр. Бу әлбәттә гостиницалар, бу әлбәттә музейлардагы безнең культура өлкәсендә эшләүче яшьләр. Һәм инде аларга ярдәм итәрдәй актив яшьләр. Сез биректә монда кемнәрне сөйләп алдыгыз? Без очрашуга күбрәк чакырырга тырыштык. Кемнәр безнең яңа туризмны Сабада үстерергә ярдәм итә алырдай кешеләрне чакырдык бүген. Чөнки пандемия булгач инде безнең хәзер чит илләргә йөри алмыйлар. Күбрәк туризмны үзебездә үстерү тарафыннан чакырылган кешеләр. Очрашуда яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирек Гарипов районда яшьләр сәясәте, иҗтимагый яшьләр оешмалары һәм спорт казанышлары белән таныштырды. Аннары башкарма комитетның аппарат җитәкчесе Марат Кәримов чыгыш ясады.
Залда отырушыларны республикадагы программалар белән Диләрә Шувалова таныштырды. Аннары соң без Татарстан Республикасы Яшьләр туризмы ассоциациясе рәисе Руфия Мөхәммәдиева белән очраштык. Күп нәрсә бар Сава районында. Бик күп. Но аны җыеп күрсәтергә белемләр кирәк. Шуның турында ни эшләргә туристның русча әйтмәшле, ни устойчивый турпоток булса ди. Шундый мәсьәлә минем. Ә менә Сабада туризмны үстерү ничек тора? Бу сорауны біз районда туризмны үстерү буенча белгеч Тамшыгөл Валиевага бирдек. Приехали гости из Казани по поводу это аграрное молодежное объединение. Они приехали с такой целью, чтобы познакомить нашу молодежь с различными государственными субсидиями, какими-то различными деятельностями. Это, например, допустим, это бизнес, это сельское хозяйство, это дотации, государственная поддержка и также сфера туризма. Поскольку я отношусь как раз к сфере туризма, для нас это очень значимое мероприятие, поскольку у нас уже есть небольшие наработки. С прошлого года вот у нас пошла работа по проведению экскурсионных маршрутов. В этом году мы уже нацелены на индивидуальных туристов. Также вот у нас есть сейчас первые, скажем так, туристы по программе «1001 удовольствие за выходные». Это программа, которая нацелена на субботу-воскресенье. Стоит она 2200 на взрослого человека. И входит туда проживание, питание, 2 обеда, завтрак и 2 дня экскурсионной программы. Сейчас это актуально, особенно во время пандемии, да, так как больших групп мы собирать пока не можем. А вот как раз индивидуальные туристы уже к нам начали приезжать. Районыбызда наш двор безнең ишегалды республика программасы старт алды. Аның кысаларында күп фатирлы йортлар урнашкан ишегаллары төзекләндереләчәк. Быел районда шундый 5 ишегалдын тәртипкә китерү планлаштырылган. Безнең Ишегалды Республика Президенты программасының райондагы беренче карлыгачы Байлар Сабасының Закир Юсупов урамындагы 13Б, 15 һәм 15А күп фатирлы йортлары урнашкан Ишегалды. Биредә яшәүчеләр шушы көннәрдә үгендә чүп түгәргә чыкканда да асфальт түшәлгән тигез тротуарлардан гына йөриячәк. Төзекләндерү эшләренә Балташ районы МДСУ-1 җәмгыяте алынган. Безнең төркем килгәндә бу бригаданың эше төгәлләнү алдында иде. Бу программа негезендә без менә Сабада эшли башладык 9 июльдә инде. Маңаршы эшләгән үзебезнең Балташ ягында инде 2 дворны эшләдек. Аларны сдавать дигәндә без. Бу двор, наш двор программасы негезендә менә күбрәк менә бу дворга кергән инде тротуарлар. Тротуарлар кергән 3 дом, 9 подъезд. И шулай ук менә монда 2 стоянка кергән инде. 6830 квадрат метрны тәшкил итүче ишек алдында 24 машина өчен кую урыны булган. Хәзер исә тагын 16 машинага өстәмә стоянка әзерләнгән. Су агып чыгу юлларына турбалар урнаштырылган. Балалар уен мәйданчыгына яңа ком түшәлгән. Тротуарлар бордюрлар белән бүленеп аларга вактаж җәелгән. Тәмәке тарту өчен махсус зонада эшләнгән. Кирип тарту өчен будкада куелачак. Кер элү киптерү урыны да аерым эшләнгән. Подъездларга кирү юллары да асфальтланачак. Шулай ук газон үләне чәчү өчен дә урын булдырылган. Хәзер аңа балчык салалар. Гомумән биредә барысы да исәпкә алынган. Тротуар, стоянкаларга асфальт түшисе калган. Бу эшне исә МДСУ-1 җәмгыятенең 2нче бригадасы башкарачак. Бу ишек алдында яшәүчеләр ишек алдын яшелләндерү булачак микән дип борчыла, чөнки уңайлылык янына моторлык тудыру да кирәк дип саный алар. Торак милекчеләре ширкәте җитәкчесе Айдар Шәйхетдинов сүзләренә караганда, 2020 елда 5 күп катлы йортлар ишек алдын тәртипкә китерү планлаштырылган. Сабада 1, калган 4се Шәмәрдәннең Фрунзе, Фатих Кәрим, Яшьләр һәм Совет урамнарындагы күп катлы йортлар ишегаллары. Барлыгы 34390 квадрат метр җир төзекләндереләчәк. 2024 елга кадәр районда 50 ишегалды республика программасы нигезендә яңартылачак. 29 июль көнне Саба аграр көллиятендә Автоледи 2020 бәйгесе уздырылды. Быел 13 гүзәл зат бәйгедә катнашырга теләк белдерде. Чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк.
Стереотиплар үзгәрде. Хәзер руль артында утыручы хатын-кызларга көлеп караучылар юк дәрәҗәсендә. Теория һәм практика ягыннан да алар хәтта тәҗрибәле юрат шоферларны да читкә куярга сәләтле. Бәйгенең иң авыр өлеше теория. Снежана Вахитова аны бер хатасыз 6 минут эчендә башкарды. Иң авыры барыбер теория инде ул. Барыбер вождениене көн сайын юлда йөрибез. Барыбер не теория авыррак дип уйлыйм. Моңарчы катнашканыгыз бар иде? Юк, бу минем беренче катнашуым. Ни өчен катнашмадыгыз моңарчы? Моңарчы вакыт юк инде, то декретта идем, бала бәләкәй иде һәм нәзрәк үскәч инде катнашырга булдым. Праваны кайчан алгандыгыз? 11 ел элек. Яңарттым. Фамилия үзгәргәндә яңарттым инде. Праваны алуга утырдыгыз, ничек Примерно через 2 года мин детский автошколада башта укыдым. 18 яшь тулгач праваны алдым. Юлбат авылыннан килгән Алсу Хуҗинаның күрсәткече тагын да яхшы. Ул биремнәрне 3 минутта төгәлләде. Әзерлек белән килмәдем, юл йөрү таныклыгын ярты ел элек кенә алдым әле ди. Юл хәрәкәте иминлеге мәсьәләләренә игътибар юнәлтүне күз уңында тоткан әлеге республика күләм бәйге инде 20 елдан артык үткәрелә. Бәйге үзе улыгая барса да, анда катнашучылар киресенчә яшәрәгенә бара кебек. Автомобильне фигуралы йөртү этабы да җиңел түгел. Ул Аргамак картодромы янындагы махсус майданчыкта машинаның параметрларына карап, мини, миди, макси классларында үтте. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесының район бүлекчәсе начальнигы Гүзәл Яхфарова Соба районында катнашучылар саны һәм аларның осталыгы елдан-ел сөендерә ди. Июль айының матур бер көнендә без инде шушы үзебезнең гүзәл затларыбыз арасында машинада йөрүче шушы конкурсны үткәрәбез. Бүгенге көндә шушы конкурска безнең 13 гүзәл зат килде. Алар инде 2 этапта көч сынашалар. Аның беренчесендә шушы юл йөрү кагыйдәләре буенча теоретик белемнәрен сынасалар, компьютерда экзамен биреп инде. Һәм менә икенче өлешенә аның фигурное вождение буенча шушы автодромда фигурное вождение үтәләр инде. Бәйгедә катнашу өчен гүзәл затлар машина йөртү таныклыгына, шәхси машина һәм тәҗрибәгә ия булырга тиеш. Билгеләп куелган маршрутны алар оста үтте. Җиңү теләге көчле, бүләкләр дә кызыктыра. Кыйммәтле бүләкләр дип әйтик инде, юлда йөргәндә кирәкле. Һәр водительгә дә дип әйтик. Беренче урынга бирәчәкбез навигатор, икенче урынга видеорегистратор, өченче урынга компрессор автомобильне инде тынтыра торган. Берничә сәгать дәвам иткән бәйгедән соң иң күңелле мизгел бүләкләү тантанасы. Беренче урынны байлар сабасыннан Снежана Вахитова яулады. Икенче урында урта сабадан Гөлия Саматова. Мин бу автоледжик конкурсында инде беренче ел гына катнашмыйм. Мондагы алдагы елларда беренче, икенче урыннарны алып килә идем. Менә быел икенче урынны алдым. Бүтәннәргә дәгән уңышлар теләп калам инде. Бүтән елга алдагы елга даган әйбәт кенә катнашырга язсын. Менә каушатамы әлеге конкурста катнашу һәм иң авыр өлеше кайсысы? Әзрәк бар инде, юк түгел. Иң авыр өлеше дип, аның берсе дә авыр түгел инде. Бүтәнесе дә ничектер. Беренче ел гына булмагач, беләсең ничек икәнен. Өченче урынга шулай ук яхшы күрсәткечләргә ирешкән Алсу Хуҗина лаек булды. Фигуралы йөртү буенча иң яхшы күрсәткеч Гөлнара Сафинада иде. Гүзәл затларының барысында районның ЮХИДИ бүлеге начальнигы Марат Гаязов тәбрикләде. Юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәү максатлары белән безнең бүген районыбыз җирендә автолединың беренче этабы үтеп китте. Безнең монда 13 катнашучы катнашты. Шунысы сөендерә, елдан ел безнең катнашучылар саны арта. Нәтиҗәләргә килгәндә бүтән катнашучылар да үзләренең юл йөрү кагыйдәләрен һәм транспорт чаралары белән йөртү осталыкларын күрсәттеләр. Юлда йөргән һәрбер машина йөртүчегә һәм пассажирларга исәнлек саулык, юл кагыйдәләрен төгәл үтәп, исән имин йөрсеннәр. Автоледи 2020 җиңүчесе Снежана Вахитова район данын Казан шәһәрендә яклаячак. Калган катнашучыларга истәлек бүләкләре тапшыру һәм күмәк фотога төшү бәйрәмнең йомгаклау өлеше булды.
Дәвам итәбез. Без сабалылар эшчән халкыбыз белән дә дан тотабыз. Районыбызда өмәләр көз һәм яз айларында гына түгел, ел әйләнәсе дәвам итә. Оешма предприятиелар кыш көне кар көрәү тарату белән мәшгуль була. Матурсыннар фигуралар ясый, җәй көнендә исә чәчәкләр утырту, чүп үләннәрен чабу эшләре башкарыла. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Ямлы Саба яр буе иртәнге якта ял итүчеләр түгел, эшчеләр тавышыннан шаулап тора. Район пенсия фонды, Агрохим сервис, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе, Саба аграр клиенты, гимназия, Саба трак коммуналь хуҗалыгы коллективы хезмәткәрләре өмәгә чыккан. Килдек эшләргә, моторлатырга, чистартырга. Шундый план белә. Сезнең участогыгыз кая хәтле икәнен яхшы беләсез? Беләбез. Елда эшләнә торган, елга ничә тапкыр эшләнә инде ул. 2дә була, 3дә була. Әле бүген менә нинди эшләр белән шөгыльләнәсез? Бүген чистарту инде. До конца нулгә чыгарып. Ялтырап калырга тиеш. Һәр кемнең кулында эш коралы, көн эссе булуга да карамастан егет-кызлар кешеләрен кызганмый. Эш фронтында киң, биек булып үскән чүп үләннәрен аударуда ир-егетләрнең иң көчлеләре катнаша. Әйбәт малай, җәйнең малай шушындый эссәкәнендә, шушындый җирдә эшкәлеккә бигрәк тә куанабыз инде без. Саф һавада эшлибез инде, менә бер карны каржда яту әйбәт түгел, менә саф һавада чистартып, Алла бисә исән-сау кайтабыз, шапсаң, шу территорияне семья җире. Шул. Бер авырлыгы юк инде. Әйе, үзе бер шуңа гына ял итеп кайтабыз дип әйтимме соң. Менә сез үзегез шушы җирләргә чыгып ял иткәнегез бармы соң? Кичләрен төшәсезме монда? Әйләнгәләп киткәлим. Булгалай. Йөрибез, мотор бит бу тирә. Әйе. Элеккеге заманга караганда малай бигрәк мотор инде бу тирә. Менә бу тимер күперләрдән туп-туры чыгасың, тегеләй менеп бу яктан малай менгәндә малай әбиләрнең хәлләре бетәдер. Шуга мотор булды бу тирәләр. Шул. Әле беренче килгәндә бер кат карап чыктым әле монда, бәк төшкән юк ие, мин Саба баштан. Илһам абый әйткәндә идеаль инде, туп-туры менә нитү, тегенә әйләнеп йөртү инде. Нәрсә дип әйтим, хуҗага рәхмәт инде. Эшләгән, тырышкан менә бит, күреп тора, күз каршында бөтенесе. Шундый ни булса, мотор булса, үзебез өчен дә әйбәт моторлык. Урак, чалгы белән эшләгән заманнар артта калды. Төп эш коралы хәзер триммер. Чүп үләннәренә каршы көрәштә нәкъ менә ул кулланыла. Күмәк көч тау күчерер. Көннең беренче яртысына ямлы Саба яр буе чистарып, эшне пешереп торган чүп үләннәреннән бушап калды. Рус язучысы Валентин Катаевның полк улы повестындагы Ваня Солнцев сыман малай безнең төбәктә дә булган дисәк, бәлки сез ышанмассыз. Төп чыгышы белән ул Урта Саба авылыннан булган Риталий Марданов. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә хәрби диңгез флоты музее ачылуга зур булышлык күрсәткән ветеран белән Диләрә Җабарова аралашып кайтты. Риталий абыйның әтисе хезмәт урыннарында Валентин исеме белән йөргән Шәвәли абый Урта Саба авылында туып үсә. Ул гражданнар Бөек Ватан сугышында катнашкан, югары җитәкче постларда эшләп, илебезнең халык хуҗалыгын торгызуда зур өлеш керткән якташыбыз. Районга беренче Фордзон тракторын үзе алып кайта. Татарстан АСРның игенчелек наркомы дәрәҗәсенә күтәрелә. Риталий абыйлар гаиләдә 3 бала булалар. Бөек Ватан сугышы чорында үтеп баручы поездда әтисен күрер өчен әнисе Сәгадәт апа вокзалга 5 яшьлек улы Риталийны да ияртеп бара. Кызганычка каршы сабый вагонга кергәч, поезд кузгала. Шул рәвешле 1942-43 елларда Сергачта мотоциклет полкында полк улы пәйда була. Сергаче очень хороший мужик был, спокойненький, не ругался с кем. Не вот бывали же начальники такие гордые, а это такой просяк был. Вот, как я называю, майор в длинной шинели. У него шинель была длинная, такая, и вот так вот прозорливый. Майор в длинной шинели. Очень простой был, очень простой. Сын полка был, да. С собой я хорошо знаю. Родом вы из этой деревни, получается? Вот этот дом, где вы родились или нет? Пожалуйста, можно так сказать. Отец родился, получается, да? Отец родился, вот он, отец. Он майором был. В середине дедушка. С левой стороны, да. Здесь отец, здесь дедушка. А дедушка, а это я вот водолазом уже работу служил.
Кызыл Йылдыз ордені кавалері күп медальләр иясе Валентин Мәрданов сугыштан соңгы елларда төрле районнарда җитәкче постларда эшләй. 1975 елда вафат була. Ритарий Валентинович Мәрданов Тын океан флотында су асты морягы булып хезмәт иткәннән соң гомерен кыю егетләр һөнәре булган водолаз хезмәтенә багышлый. Ул күп еллар Татарстан Республикасы хәрби диңгез флоты ветераннарының иҗтимагый оешмасы рәисе, Трок коммуналь хуҗалыгының атказанган хезмәткәре. Я во флоте служил. Во флоте служил на подводной лодке. Флот есть флот, там каждый день все новое, все интересное. Автономный плавание месяц был примерно. Он же так и назывался автономный плавание. Автономное затяжное. Ну а что, лодка одни более свежие, старенькая была. Вот, ну, еще была такая, будь здоров. Звание старшиной был. Старшиной первой статьи. Вот, 3 лыжки, что-то было, лыжки были. Лодка есть лодка. Это гроб, короче говоря, подводный. Вот, как залез там в него, закрыли люком и вперед. Вот. Но все равно служить было интересно. Интересно, когда служишь, и легче служить, во-первых, когда ты с интересом служишь. Там, я старшина был, а то уже старшина первой статьи был, звание, ну, на флоте старшина нормально. 59 ел буе гомер иткән карчыгы Тәскирә апа Ритали абый әле һаман да төшләрендә диңгез күреп уянады. Тату гаиләдә алар 2 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Бер оныкшыклары бар. Башкалабыз Казанда яшиләр. Әҗәйләрен Ритали абыйның әтисе туган йортта Урта Сабада үткәрәләр. Ни әйтсәң дә, туган як туфрагы үзенә тарта бит. Егерме 25-26 июль көннәрендә Аргамак картодромында Урал һәм Идел буе федераль округлары кубогына картинг ярышлар уздырылды. Безнең райондашлар яхшы күрсәткечләргә ирешеп, призлы урыннарга лаек булды. Ярышлар микро, мини, супер мини, пионер, кадет, национальный ю, Ротекс Макс, юниор, Ротекс Макс 32+ классларында үтте. Татарстан Республикасы беренчелегенең пионер классында Олимп спорт мәктәбе спортчысы Артур Гараев беренче, национальный ю классында Айзат Хусаинов 3нче урынны алды. Татарстан Республикасы 21 кубогының Восход классында Илнар Галимов беренче, Динар Даминов 2нче урынны яулады. Рифат Исрафилов 3нче урында. Супер мини классында Николай Шакшин беренче этапта 3нче, икенчедә 2нче урынга лаек булды. Икенче этапта кызы 2 классында Шакшин 4нче урында. Урал һәм Идел буе федераль округлары кубогында Торнадо командасы беренче этапта 3нче урында булса, икенче этапта 2нче баскычка күтәрелде. Олимп спорт мәктәбе спортчылары һәм аларның тренерларына киләчәктә дә яңа җиңүләр телибез. Саба телевидениесінің атна информацион программасы ахырына якынашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Мөселман кардәшләребезне Курбан гайте белән котлыйбыз. Күңелләр саф, иманыбыз нык, илләр тыныч булсын.